Краснояр авылында гомер итүче Насиха апа Хабирова үзенең 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Юбилейны котларга район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов, Симәк авыл җирлеге башлыгы Рифат Садретдинов, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов барды. Сезне тәбрик итәбез шундый матур юбилейгыз белән. Сезнең куйган хезмәтләрегез, күргән теге авыр тормышыгыз алдында без инде баш иябез. Киләчәктә дә менә шу матур дөньяларда рәхәт итеп, матур итеп сезгә яшәргә насыйп булсын инде. Озат Әхмәтҗанов Насиха апага җылы теләкләрен җиткереп, район башлыгының котлау адресын, Татарстан Республикасы президентының котлау открыткасын, күчтәнәч пакеты тапшырды. Юбилейның иңнәренә матур традиция буларак шәл салып, кулларына чәчәк букеты берде. 35 яшьтән талкалып, иш бала белә колхозда бай куйсалар шунда йөрисең инде. Сайланып тормайсың. Да шулай эшләнде дә инде. Яшәлгән шунда. Әкренләп. Biz үзебез зур булсак та инде безгә һәр вакытта да әни кирәк. Без әнигә өйрәнгәнбез, ансыз яшәү мин күз алдына китерә алмыйм. Бүгенге көндә менә бик рәхәт итеп яшибез. Аллага шөкер, сәламәтлек булганына канәгать. Аллага шөкер. Аның киңәшләрен тотып, аңа карап, куанып, иртән көн саен әни исән әле Аллага шөкер дип торабыз. Бүгенге көнне бик рәхәтләнеп яшибез. Авыл җирлеге башлыгы да үз гаиләсе исеменнән бүләк әзерләп алып килгән иде. Бу көнне юбиляр бик күп җылы теләкләр кабул итеп алды. Балачагы һәм яшьлеге авыр елларга туры килгән райондашыбыз бүгенге тормышка шөкранә кылып яши. Оҗмах бүгенге тыныч тормышыбыз, мул өстәлләребез, җитеш дөньябыз ди ул. Аллага шөкер, мин иҗмахта яшим. Иҗмах шушай булса, мин әрәгән. Шушы яшәүгә. Миңа караңгы чырай биргән кеше юк. Кызым үземнеке, кияү кызымнан да әйбәт. Насиха апа язмы җилләренә бирешмичә гомер иткән. Бик яшьли тол калып, эш балага әти дә, әни дә булган ул. Ул Рәшит Хабиров үзе туып үскән җирлеккә шактый саллы ярдәм күрсәтеп яши. Елга башта төзелгән күп функциялы үзәк, Краснояр һәм Елгабаш авылындагы мәчетләр, юллар барысы да аның ярдәме белән башкарылган. Үзе кебек тынгысыз, тырыш балалар үстергән Насиха апа якыннарыннан игелек күреп кенә яшәргә язсын үзенә. Ходай сезгә имин көннәрне мулдан бирсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.